Иртәнге шәй тапшыруы алып баручылары студиягә килеп, без инде алардан иң тәмле шәй рецептын сорамасак, дөрес булмас, егетләр. Иртәнге шәй тапшыруы алып баручыларыннан әйдәгез бер рецепт. Мен төгәл генә рецепт әйтә алмыйм. Чөнки мин булай нинди музыка яратасың дип сорыйлар да, әйме? Төгәл генә юнәлеш әйтеп булмый. Кәефкә карап. Мин кайчандыр Кып-коры кара шәй яратам. Шикәрсез, лимонсыз, бер нәрсәсез, әлбәттә пакетиклы шәй түгел, инде пешерелгән шәй. Кай вакыт алма турап шәй эчәргә яратам, кай вакыт бәлки кызыл шәй, каркаде шәй яратам димме. Төгәл рецептын әйтә алмыйм. Но безнең шеф шәй остасы ул Илнар Юсуп, шуңа күрә рецепт буенча ул җавап бирер. Һәрбер эштә дә менә шушы шәй рецептында да нигезендә иң беренче ул да булса яхшы һәм күтәренке кәеф һәм ихлас хисләр булырга тиеш. Мәхәббәт булырга тиеш. Чөнки син ниндидер эшне башласаң да синең күңелең чиста, уйларың бушанган, якты булырга тиеш. Рухи ягын аңладык. Нәрсә салабыз? Иң беренче чиратта инде ул шишмә суы. Кран суларда, фильтр суларда бармый анда чын-чынлап шишмә суы кирәк. Аннары бик яхшы кара шәй, мин яратам инде аеруча, җимешләр һәм шикәр 2 кашык. Илнар өчен беләсез егетләр, иң мөһиме күңел җылысы кушып ясалган шәй һәм якыннар белән бергә үткәргән табын.